Hörmətli rayondaşlar, көргеніңізше біздің Дастав қаршында ішлеп келе картинг клуб. Енді өткен жылдың март айында біз баштаған едік. Өткен жылдың пандемия себептері ауырлар туры келді, но биыл Аллаға шүкір үрекселер бар, соревнованияларға баруға, шөгыльләнергә бұл картинг клуб менен. Картинглар жетерлік, бүгінгі біздің җиде картингыбыз бар. 10 яшьтән, 9 яшьтән bu şıgıl bilen, bu spor bilen şıgıllanı bola. Kimning balalarının tilegi var ekan, mında alып келе аласыз. Аларны үйретәбез. Bu келәчәктә дә аларга машина йөртергә булачак. Үзләренең тормышында техниканы өйрәнәчәкләр, машинаны өйрәнәчәкләр, бик файдалы, бик кирәк нәрсә дип саныйм. Егетләр, хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Менә картингка җыелгансыз, шулай бит түгәрәккә йөрисез. Кызыкмы түгәрәк? Кирәкме алга таба? Менә нәрсәләргә өйрәтәләр сезне монда? Ничек яңа картинглар ясарга, ничек әйбәт йөрисез, тренировкаларга йөрисез, чтобы үзебезнең опытны развивать, в дальнейшем соревнованияларга әйбәтрәк машинада йөрергә өйрәнергә. Ошыймы менә картингта йөрергә? Моңа кадәр мондый транспорт белән кызыксынмыйгыз бит? Әле ярышларга бардыгызмы? Бер җиңүләрегез бармы? Балташка, Сабага, Казанга. Ра егетләр, алга таба да сезгә уңышлар, җиңәргә, катнашырга, гел җиңүләр дә булмый, әзрәк җиңелүләрендә дөрес кабул итәргә кирәк. Сезгә инде һәр вакытта да ватылмаска, матур итеп, көчле итеп, районыбыздан яклап катнашырга уңышлар сезгә, егетләр.